Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Казаннан Казанга тапшыру буйлысы республикабызның Сарман якларында. Героебыз гади генә түгел. Үзенчәлекле иҗаты аркасында үз заманында көчле тәнкыйть алган шәхесләр итне. 1988-1993 елларда Татарстанны гына түгел, дөньяларны гөрләткән сак-сок рок-фолк төркеменең җырчы солисты Захир Насибуллин. Бүген ул безне зурлап, туганнары, дуслары, авылдаш күршеләр белән бергәләп каршы алды. Hoş geldiniz. Ormanlar. Рәхим итегез. Саргайып китәдер егезне. Сагынып, саргайып. Сарманнарча сагынып, саргайып. Захир. Сарман бит ул данлыклы Илһам абый Шакиров яклары. Әллә махсус шуңа сайладыңыз йорт төзү урынын? Сарман ягы ул иҗат шишмәсе. Менә безнең күршеләр җырлый, мин җырлыйм, менә барыбыз да шундый җирдә яшәйбез, мотор җирдә. Шунысы бар, аннан бу нигездә Милләвидә торган булган Илһам абый Шакиров үзенде. Укан якларда. Менә бу нигез шуның ичендә илһамлы нигез дип әйтәбез. Алай гына түгелләр бит. Мин бит Сарман кияү. Менә минем Венерам монда. Күңелле күрешүләрне калдырып торып, якындагы тарихка миндәй борылсак, игътибарга лаеклы тагы бер мәгълүматка юлыгасың. Сак-сок төркеме артист-музыкантларын күпләр аңламаган, кайчандыр алар көчле тәнкыйтькә дучар булган шакларда, героебыз эшләгән группаны татар моңын тирәнтен аңлаучы мэтраларыбыз, сәнгать өлкәсендә инде авторитет яулаган җырчы шәхесләребез Хәмдүнә Тимергалиева һәм Зөһрә Шарифуллина яклап чыкканнар үзләрен. Татар музыкаль дөньясындагы яңа күренешне күңелләре аша уздыра. Инде ул чакларда татарча рокны аңлый һәм бәйли алганнар алар. Рәхмәт үзләренә. Бакчаларда шәшәк атта син утыртканы бирлегән, бакчаларда шәшәк атта син утыртканы бирлегән, ул да сине көтә сыман никилмисең бергәнем, бирлегән, сагыны бергәнем. Bugün tünülə düşlərimi də sinə kürdüm bir gənəm. Bugün tünülə düşlərimi də sinə kürdüm bir gənəm. Sin tağıymış həmin canımı güya birligən, dik sağındım bir gənəm. Хәер, беренче карашка тәнкыйтьләүчеләрен дә аңларга була. Ничегендә татарның милли моңын, җырын дөбер шатыр китереп рок ярдәмендә башкарып, милли үзенчәлегебезне югалтмыйча, борынгыдан килгән гореф-гадәтләрне бозмыйча җырлап биреп булсын ди. Була икән шул. Яршаллының сак-сок егетләре татар халык җырларын яшь милләттәшләребезгә якынайтты. Аларны дөнья күләмендә аңлайырлык итеп, яңгыратып булуын 1988 елда ук исбатлаганнар инде. Хәзер җиткергән мәгълүмат үткәннәр чагылышы. Мин укып өйрәнгән истәлекләр китабының моңсулы битләреннән диергә була. Ә менә без кунакта булган сак-сок егетенең бүгенге хәлләре алай ярсулы түгел. Үзегез күрәсез, барда якты утларда идерли, тормыш гөрли биредәге йорт хуҗалыкта. Без бу юлысы чын мәгънәсендә Казанга килеп төштек. Әнә шулай Ташкентларда туган милләттәшебез, көнчыгыш фикерләү рәвешен, гореф-гадәтләрен үз иткән героебыз бүген безне үз Казанында тәмле пылау пешереп каршы алды. Захир, утка карап торганда бер сорау туды. Син кызу кешеме? Ну, мин, конечно, кызу кеше. Мин кушаганда да инде сүрелеп тә алам. Төрле чаклар була. Һәммә кеше кебек төрле чаклар була. Менә пылау пешерергә Ташкентта өйрәнгәнсеңдер инде, шулай бит? Әлбәттә, минем әти, әни, үгәй әтием дә Гөлбәк, ул миңа өйрәтте. Обязательно пахта
май салалар болға, тәмді болсын үшін. Онары ақ ноғыт бұршаға. И ноғыт бұршаға. Бірге, шулай біргелеп, теге, шондайны зира. Аларның пылаулары һәр вакыт тәмле була. Ул гомумән шул якларның табигаты белән шул яклар кешесе. Аның әнә савыт сабалары да шундый, ул ризыкларның да шундыйларын ашый. Аның хәтта ашаган ипие дә ләвәш. Ләвәш ярата ул. Көнчыгыш кешесе табигаты белән. Һәм кеше сөйләгәндә читтәрәк тора, бүлдерми. Ул да менә табигаты белән тыйнаклык, менә көнчыгыш кешеләренә хас тыйнаклык бар. Хәйләкәрлек юк. Кызганычка каршы. Әмма бу эстрадада йөргән артист кешене бизи торган сыйфат түгел. Артык тыйнаклык bir вакытта да файдага түгел сәхнә кешесенә. Рәхим итегез, кунаклар, тölgәп. Рок белән шөгыльләнсә дә, үзе сөйләгәннәрдән аңлашылганча күбесенчә лирик кичерешләр тулы фәлсәфи җырлар башкаручы ул Заһир Нәсибуллин. Бүген дә сайлаган сәнгать юлына хыянат итмичә иҗат итүен дәвам итә. Әнәшәсендә һәр чак иҗатташ дуслары. Героебыз көй язган күп санлы шигъри текст авторлары Зөләйха Минһаҗева һәм Мирхәди Разов. Татарстан Яңа гасыр телевидениесеннән кунаклар киләчәген белеп, алар да бирегә дуслар янына җыелганнар иде. 6 яшендә урындыкка басып, беләсең нәрсә турында җырлаган? Бәрәңге турында, бәрәңге җыры. Пылау турында түгел инде. Пылау турында түгел. Менә ул вакытта пылау төшенә дә кергәндер. Нинди җыр әле? Бәрәңге. Вак-вак итеп турап да яшь киленнәр, табаларда сине биетә. Боткаларын ашап, эшчәниләр, тәннәренә җылы җигертә. Йодрык кадәрле, йомры гәүдәле, ак тәнле, бигрәк тәмле бәрәңге. Менә иҗатташ дуслар, ичмасам. Сезнең гомумән уртак җимешләрегез күпме? Безнең Заһир белән иҗат иткән 28 җыр бар. Синең күпме? Минем 30-дан артык инде. Санаганда юк. Санамыйбыз аны. Карагыз әле, әллә мин әйтәм шушы җырларны кушып, Чаллы шәһәрен гүрләтеп бер концерт куябызмы? Кызыклы итеп шундый. Аның югыйсә менә җырларны тыңлыйлар, халык ярата Заһирның җырларын. Авторлары кем икәнлеген бәлки белүче дә юктыр. Сине дә белмиләр, мин дә белмиләр, Заһирны да белмиләр. Менә танытырбыз да. Танытырга кирәк. Сак-сак та онытылып бара бит, шулай икән. Менә сак-сак. Онытырга ярамый. Шундый концерт оештырсагыз, Чаллыда нинди җырны беренче итеп җырларыгыз? Без Заһир белән язган идек теге Yüzüp барам тормыш карабында. Yüzüp барам ömür karabında, Уңда сулда yıllar алышы, Шатлыкларым шаянып дулкыннар, Кара дулкын кайгы сагышым, Язмышымны шаулык диңгезе, Yılаттың да кабат жырлаттың, Акчарлыклар, ак үмітләр белән, Бәхет ярларына узаттың. Хәзер теге Дуслар турында. Дуслар турында уртак җырны. Әйе. Кем нәрсә белән саныйдыр гомернең агышларын? Мин дусларым белән саныйм, дусларым, танышларым. Арта бара арткан саен гомеремнең юллары. Шуңа да бер кызган мин бу яшәгән елларны. Һәр туганга, һәр бер дуска йөрәк җым түләнгән. Дусларым күп димәк җиргә, миндә юкка килмәгән. Татар халкының бурынгы җырларын рок стиленә куеп, фольклор җырларны дөньяга танытты. Ул икенче тормыш бирде һәр бер җырга. Ул теге шундый электән әбиләр, бабайлар табын артына җыелганда җырлый торган җырларны улы сәхнәдән бөтен халык теге яшьләр биби җырлый торган итеп
Көтәрделәр алар. Захир Салиси бит инде. Ансыз бер бәйрәмнәрдә үтмәйди. Шул хәтле менә күңелләрне яулап алды ул вакытта. Менә кайда барсаң да хәзер Чаллыда, Татарстанның башка төбәкләрендә Саксыкны бик яхшы беләләр. Ул вакытта безнең Чаллы Татарстан исеме менә чит төбәкләргә без гастрольләргә чыкканда КамАЗ мастер исеме белән түгел, Саксык исеме белән беләләр безнең Чаллыны, Татарстанны. Тарих битләренә күз салсак, 1993 елны Саксык юкка чыккан дип язганнар. Шулай бит. Әйдәгез әле бергәләп тыргызып карыйк әле яңа форматта. Әйдәгез. Әйдәгез. Булатырган әйбер бит бу. Булдыра аласызмы? Булдырабыз. Әнигә? Киттек. Киттек, әйдәгез. Әйдәгез. Беренче итеп рок музыкантларга шатып, кайчандыр бүгенге героебезнең яраткан Beatles егетләре кебек кул астына ниләгә шуны музыка инструменты итеп күреп, уйнап, җырлап карарга булды. Тәк танылган язучы журналист Мирхат Диразовның кулларына өстәлдәге колаклар кунаклады. Кайчандыр Саксык музыкаль группасы белән гастрольләр тәҗрибәсенә ия булган Зөләйха Минхаҗева кулларына гитара урынына өйдәге себеркене күтәреп алды. Мин исә микрофонны югары чыршылыдагы чыршы таякларга алыштырдым. Ярдәмгә Ширәк Кәстүрне дә чакырдым. Барабанчы янәсе Захир Насибуллин һәр вакыттагыча үз ролендә гитаралы солист, җырчы булсын иде. Җырларга без дә ярдәм итәрбез, хәлдән килгәнчә дип карар кылдык. Атлар җиттем мин чанасыз, чыгып киттем шарасыз, туры күзгә турга җибәрлеккә чамасыз. Ай, хилау, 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 ай, хилау, хилау, ай, хилау, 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 ай, хилау, хилау, Сатучылар килгән, үлчәүләре бар микән? Әлләүләр дару бар диләр, мәхәббәткә бар микән? Юк, болай булмас. Уенның җае, көйнең моңы шап җитми димме? Төркемдәшләр дә нәкъ шул фикердә. Уен коралларын алмаштырып карадык. Ай, хилау, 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 ай, хилау, хилау, ай, хилау, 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 ай, хилау, хилау. Соңра кулларыбызга героебыз йортында җитәрлек булган чын музыкаль инструментларны алсак та, бу адымда танылган Саксык төркеме кебек уйнау мөмкинлеге тудырмады. Күңелгә ятышлы көйне булдырмады ахры. Авылдашлар да йөгереп безнең концертны карарга килергә ашыкмадылар. Күңелләрне героебезнең архивындагы Саксык рок-фолк төркеме чыгышы белән тынычландырып торыйк. Кайчандыр Захир Насибуллин яшәгән Ярчаллыдагы йортта урамда беренчеләрдән булып магнитофон барлыкка килгән. Бәхетле гаиләдәге концертны тасмага яздырганны күрергә һәм мөгъҗизалардай әлеге язманы тыңларга бар урам биредә җыела торган булган ул заманнарда. Бәхеткә бу кызыклы мизгелләр музыкаль гаиләнең архивындагы аудиоязмаларда сакланып калган. Кадерле иптәшләр, сезнең алдыгызда хәзер Кадыров Захир выступать итә. Үзенең 12 яшьлек булуына гына карамастан, ул татар көйләрен бик матур иттереп җырлый. Бик кызык. Кадыров Захир 7 апрельнең 56 елында туа. Инде ул школга кергәнче 5-6 яшь вакытында ук татар халык җырларын җырлый башлый. Беренче класска кергәндә ул гармон уйнарга өйрәнә. Инде менә хәзерге көндә ул 5-нче класста уйный. 5-нче класста укый. Күземне йомып әтилеп дәшә. Әтилеп сузам кулларын. Уларына син уйнаган. Йөрәгемне үзгән. Захир аңлашылды, әтидән сез кечкенә вакытта Моң алып калгансыз, бабагыз нескә чирәсме? Ул сезгә тигезле бит инде.
Татарлык алардан татарлык силгән аның җаны. Моң силгән. Минем бабай да җырчы бу моңлыкчы бу. Балыкчы һәм Сүз остасы. Үзбәкстанның Ташкент шәһәрендә дөньяга килгән бүгенге героебыз карбыз кавынны читкә тәреп, җиләк җимешләр арасыннан Викторияга өстенлек бирә икән. Бәлки нәкъ менә шуңарга да аның тормышында татарча тәрҗемәдә җиңү мәгънәсенә булган әлеге сүз зур урын алып торадыр. Әнә хәтта яраткан кызына да Виктория дип исем кушкан. Кызыгызның исеме Виктория. Җиңү дигәнне аңлата. Ничек нәкъ менә шул исемне сайладыгыз? Ну безнең әтинең выбор сайлауы булды инде. Мен ул исемне яратам, Виктория. Ул җиңү дигән аңлата ул. Җиләк. Пешкән җиләк. Менә безнең кызыбыз Виктор. Шулай бит кызым? Минем исемем Ошай. Рәхмәт әти, әнигә. Тормышыгызда җиңүләр күп булды. Тормышында җиңүләр бик күп булды. Саксык белән 2 альбом барлыкка килде. Аннары Бакуда булдык, Казакстанда булдык, Үзбәкстанда гастрольләр булды, саксык белән йөргәндә. Гомумән бөтен Урта Азия белән. Мен 1990 елда Саксык төркеме Азия тавышы халыкара фестивалендә катнашып, җиңүләр яулый, дипломант була. Һәм шунда ук Төркмәнстанның атаклы Гунеш төркеме, әлеге дөнья күләм танылган музыкаль группа егетләре белән якыннан танышалар, дуслашалар саксыклылар. Алга таба да уңыш артыннан уңыш көтә үзләрен. Азербайҗанның Баку шәһәрендә уздырылган Ата йорты бәйгесенә чакыралар. Мәскәүдә пластинкага җырларын яздыралар. Ул вакытта бу бик дәрәҗәле, күпләрнең кулыннан, кешеннән килмәслек күренеш. Төрледән-төрле концерт чараларда катнашалар. 1991 елда исә Германиягә кадәр барып, махсус контракт нигезендә татарлар тарихында беренчеләрдән булып, татар һәм инглиз телләрендә компакт дискыга җырлар яздырып кайталар. Хатын еш ырышамызын. Сезнең бидәндә бөтен үй тулы гитара. Җыштырганда, тузан җыеп ятта. Ну, мен ул вакытны сизгәләмим әле пока, но качагында әлегә. Сез җырлыйсызмы? Юк, җырламыйм. Моңланасызмы? Ә нинди җырны яратасыз? Сибир ягы. Сибир ягы, тау ягы, Казан ягы, мал ягы. Казаннарга кайтмас идем, дусларның туган ягы. Шундый матур борынга җыр. Инглизчә җыр хәтерлисезме? Инглизчә инде yesterday. All my troubles seem so far away. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, I don't know, she wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday. Әйдәгез, Викторияга сезнең ишек алдынан җыйган Викторияны бирик тәген, үзебезнең сәяхәтне дәвам итик. Әйдә кызым. Киттекме? Аша җиләк. Очрашу дәвамында без егетләр белән Чыршылы күленә дә барып кайттык. Кулларыбызга кармаклар алсак та, тотмадык без бу юлысы балыкны. Әмма табыш буларак Захирны Сәбулинның яңа җырларын алып кайттык. Таң атканда иртән торып, су буена китәм мин, зур балыкны тотам диеп. Күндә өмет итәм мин, балыкчыгына беләдер. Балыкчының шын хәлен, кармак тутып утырганын, күпләр белмидер тәмен. Алтын балык yüzә диләр Чыршылы күлләрендә. Шатлыклары җанга сыймый, балык чирткән көннәрдә.
Yargılanıp kibe canım, bir tamşı naz gerek. Көңілімде буран дулы, қияшлы яз керек. Жанда хислер үрмәсі басылыр мы екен? Тұрмыш арбасы тәгәрі, шаптарлары жеккен. Қаршыға егірәйілар, сынға қолған көбі. Қой арада ғымыр өтіп бара, үлгірмәдім көріп. Қой арада ғымыр өтіп бара, үлгірмәдім көріп. Қаршыға егірәйілар, сынға қолған көбік. Өзім хаман үрмәлім бұны шәнші үрдір. Бәхітлі бұлырғағына жетер мекен ғымыр. Жанда хислер үрмәсі басылыр мы екен? Тұрмыш арбасы тәгәрі, шаптарлары жеккен. Қаршыға егірәйілар, сынға қалған көбік. Қой арада ғымыр өтіп бара, үлгірмәдім көріп. Қой арада ғымыр өтіп бара, үлгірмәдім көріп. Қаршыға егірәйілар, сынға қалған көбік. Сынға қалған көбік. Сынға қалған көбік. Балықларны қорқыттым бұғайымды. Күпләребезгә бәйет геройлары аркылы таныш сак белән сыкка таянып, исем алган заманында бик тә популяр сак-сык музыкаль төркеменә мин бүген гадәттәгечә үземнең фантазиям ярдәмендә яңа бер мәгънәле исем, вариатив аңлатма биреп карарга булдым. Бәлки әлеге иҗади төркемнең исеме сак белән сык, начарлыктан сакланыгыз, гүзәллеккә сокланыгыз дигән тирән мәгънәле фикердәге сакланыгыз һәм сокланыгыз сүзләреннән алынгандыр. Репертуардагы җырлары һич чыгында исбатлап торамын. Әнә шулай югары үрләрне инде күптән яулаган Захир хәзер чыршылар арасында табигатьтә тынычлык табарга теләп булса кирәк, Сарман районының югары чыршылы авылында йорт торгызып, гаиләсе белән матур итеп яши бирде. Дуслары белән бергәләп иҗади экспериментларын да дәвам итә ул. Героебыз белән саубулашканга ярты сәгатьтә үтмәгәндер, Захир Насибуллин үзе шалтырата. Альберт, мин Казаннан Казанга тапшыруына, башкалабыз Казанга багышланган яңа җыр чыгардым, көйләдем ди ул, һәм телефон аша аудио язмасын юллый. Кайтышлай ук без дә әлеге җыр сүзләренә кагылышлы видеосын төшереп алдык. Нәтиҗәдә өр-яңа клип барлыкка килде. Рәхим итеп карагыз, тыңлагыз, хөрмәтле тамашачы. Ә мин исә иң изге теләкләрдә сезнең белән хәзергә саубулашып торам. Кирәсе һич шиксез кызыклы очрашуларга кадәр. Җан яраткан назлы ярдай, сагынам сине күрмәсәм. Кайткач басып урамыма, саумы Казан дип дәшәм. Бауның урамнарын урыйм, булак буйларын тәм. Калан күле тирәсендә яшьлек сукмагы йөртә. Искә төшә егет чакта, кыз янына барганым. Хискә төреп җыр бәйләмен, сиңа кайтам Казаным. Парарам, папарарам,
Yıllar o'tgan sayin bora shiberlana borasin, menda kunlar yaratasin, o'zning tug'an qolasin. Hisga tusha yigit shoqda qiz yonina borganim, hisga tushib jir baylamin, senga qo'ydim qozanim.